Менә шушы 3 минут эчендә безгә радио тыңлаучыларыбыз бик күп җаваплар яздылар. Чәчләрне киптерә, бөдрәләтә, турайта торган әйбер тарак, фен, бигуди кайсысы дигән идем. Фен дип язып җибәргән безгә иң беренчеләрдән булып 76 да 26 абоненты ул кем икән? Үзе белән үзе таныштырып үтсен әле. Хәерле көннәр, саулармысыз? Үзегез белән таныштырып үтсәгез әйбәт булыр иде. Фәрдия Казаннан. Сез инде о дип шатланырга тиеш идегез бу урында. Ярар, хәзер нинди хәреф сайлый безнең компьютер тыңлыйбыз. Менә шул хәрефкә сез хатын-кыз исемнәре әйтергә тиеш булачаксыз. Тиз-тиз әйтәбез, ярыймы уйлап нитеп тормыйбыз, туктамыйбыз. Тиз-тиз әйтергез. Тиешсез, мин сезнең өчен җан атам. Шулай итеп тыңлыйбыз. А. 30 секунд. Başladık. Шулай итеп башладык. Киттек. Әйе, хатын-кыз исеме? Тагын. Туктама. Әйе. Булды. 30 секунд вакыт үтте. Шуның белән төгәллибез, дуслар. Җиңүчене 7 март көнне билгеләячәкбез. Менә безнең радио тыңлаучыбыз Фәрдия. Ничә исем әйтте, мин барсында язып алдым. Димәк, 7 март көнне нәкъ шушы вакытта, дуслар, без сезне финалда көтеп калабыз. Көн сайын 7 мартка кадәр әлеге уен булачак. Нәкъ тә менә шушы вакытта.